Min keldim ya. Карабай, aka Lil Crazy. Копия, я. Копия, бля. Копия, я. Копия, бля. Hingana ashake, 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 hingana ashake. Min keldim ya. Не үшін сен олай есімдеріңді еш өзгертесің? Не үшін олай есімдерімді еш өзгертем? Бірінші есім менің Қарғай болды. Қарғай? Қарғай болды. Ол есіммен тректарды ешітінен ол элекке тректар, ауылда ядыртылған тректар. Несе ештері? Сантимер мәні. 14-15 тірі, 16-ға етменім, 14-15. Қарғай. Неме өсін Қарғай, сөмке біздің қоштың, Караголовтарының қош, Қолғын. Қолғын ол Қарға бетіндік. Шуға Қарғай деп ойданым. Шунан кешілер міңе етелер. Онда кемді Қарғайың? Неме штеп Қарғайың деп. Шуның үшін мен никнеймді аштыра болдым. Қарғайдан тыш, оның ештінен шу Қарағай болды. Қарағай ағасы. Қарағай. И онан ғана Қарабай болды. Ол әлігі мәлдегі Қарабай. Lil Crazy қайдан келіп сақты? Lil Crazy. Қарабай, тоже Қарабайдан. КР деген сөз бар. КР әріпінен ассоциация. КР. Lil Crazy. Қарабай. Хұңғар ала Янбай. Не үшін? Янбай, сөңке мен өзім Янбайдармын. Әбелдер біле дейтін. Мен өзімдің стиль шулай. Һәм менің ярдарым шундай темаға. Мына һин ВК-ла конкурс үткәреп атаһың, репосттар бит. Шул нинди максат менән? Аудиторияны үстере кирәк беренчедән. Теге ер сыгардым битендик. И бармай. Яныма. Бармай теге репосттар, лайктар. Юк инде. Шуннан уйданым конкурс үткәргә. Ол конкурс 9 февраль итоги буласак. Һин мына яныма треген сыгарганда ниндәй өметтер көткәйне? Мен өметтер көткәйнем хит булыр дип. Ләкин булманы. Нимәсен булманы? Хәзер әйтеп үтәм. Беренчедән ул тышлыктан. Тышлык минең нык слабый инде. Тышлыкта булырга тиешне фото. Фотоны төшерергә тиешен Тимур Ямалов. Без аны мен һәйдәштек и потом уйдандым да, нимәгә алай кирәк ул дип, шуннан үзем генә сыгарга булдым. И онда теге тышлыктан беренче проблема. Икенче проблема, мен аны бөтә цифровой площадкаларга халырга тиешенем. Аны халманым. Димәк, бит һинең авторство астында. Битте мен Арслан Ахметовтан хатып алдым. Күпме? 20 меңгә. Ничә халманың цифровой площадкаларга? Оға цифровой площадкаларға халырға тиешенім. Менің мүмкіншілік болманы. Онда регистрация өтәһең, зур нәмәләрді өтәһең, шан правамы, шунан нәмәләр керек. Мен ырынты мән һөйдәшкенім, ырынты халырға тиешенім меңе. Мен оны мән һөйдәшкенім. Оға тоже халыр үшін ақса керек. Шунан мен ойданым, немеге өйтіп, шунан хәдір, икенче тректі аранжировка бар, уже хатып алдым. Яздыртам, шунан фото төшәм, обложка менән, и бөтә цифровой площадкаларга халам. Мына халыр өсөн цифровой площадкаларга күп максат түләр керек. 500 тирәһе микән. Халудан карай, һин күпме площадкаларга халаң. Онда инде iTunes, Google Play, Яндекс, музыка, ВКонтакте мен бумга ул не. Оны уже кирәкмәгән тахса. Мына әсәремдә галәмәтләре кайдан килеп сыкты ул исем? Әсәремдә галәмәтләре кайдан килеп сыкты караң битендик. Без альбомды язып биткәндән соң күп исем уйладым. Иң беренче исем Тәүге Ижат ине. По плану
тәуге ижат битиндик ярдардан караганда альбом сыгырга тиешине. Альбом беренче сыгырга тиешине. Ярдар хоңунан. Шунан мен эң тәүдә ярдар чыкты битиндик. Шунан мен уны тәуге ижат дип атай алмайм. Чөнки альбом адак карак сыккас менин тәуге ижаттар ярдар битиндик. Шуга исем уйданык та күп исемдер булды анда. Истемейм мен уже не исемдер булган. Әтеримдә галәмәтләр дигән исемде менин Айгиз агайым уйлап тапты. Боронголовмы? Боронголов Айгиз агай. Мына микстейп менен альбом немен айырылуу? Микстейпта авторские права менен минустар болмахала була. Ну, ВКонтактела бесплатный биттер бар да. Шундагы шунан альбом дорга тиеш авторские права менен ну, тиги минустар авторские права. Обложка шунан мактамалар. Мына хуңга арала һеҙҙең Бүрен районынан теге билдәле кешеләр күп. Ни өсөн шулай? Мәсәлән, Алтынай, Идел Нургалин, әйтәйек шул. Ниме өсөн шулай? Бүрен ул. Ну, Бүрендә ярсылар күп. Бүрен ярдарга ярата. Бүрендә үс бите нәмәкәй. Ну, урыс әйтмештәй движение үс бите Бүрендә. Бүтән хәрәкәт. Бүтән хәрәкәт бу. Анда бар паркуристар, брейкерлар бар. Паркуристар, брейкерлар анда күп. Анда авылда. Авылда гына. Һәм беүселәр бар. Булай теге шайт бегән, теге башка көйләрен. Шулай бегән. Шул шан. Рэп авылда күп. Бүрен районынан иң билдәле булган үз кешене әйтеп бит. Райондаштарыңды беләңме икән? Алтынай. Шан. Эмси баш. Шан ничек мәлу. Өсөнсө кеше хәзер. Ну, Идел Нургалиндер. Ярый. Әйткән тәемсе баш менән. Касан конфликт башталды һәм нимә өсөн килеп сыкты? Белмим. Хәзер әйтәм. 2015 елда или 2016 микән мен эмси баштыгын яратып, ярдарын тыңдадым. Ну, дип яратып, ярдарын тыңдадым. Шуннан эмси баш безнең авылга концерт куярга килгән. Концерт куярга килде битендик. Мен ну, да бәләкәй булдым, мен акча юк битендик. Концертка тип мен акча бермәйләр битендик. Мен бардым концертка. Анда интерменләр, потом шунда инеп киттем, нисектер. Инеп киттем дә. Шан концерт бетте, эмси баш ярданы күңел шәп, эмси баштың концертында булдым, дип олтырам битендик. Шан иң һуңнан чыгып, клубтың директоры Сагит агай ну, эмси баштарга рахмат әйтте инде. Рахмат концерт куйганыгыз өчен шу айтып. Шуннан Сагит агай мени сакырып алдыла эмси баштың эргәһенә. Вот, бул яңы рэпер тоже ярдар яда, тегеләй әйтеп, былай әйтеп дип әйтендик. Ул вакытта тимәк һинең рэп менән шөгыльләнгәндә авылдашларың белә инде. Беләйни. Шуннан шайта әйттеләр әйтендик. Эмси баш менән таныштырды. Мен эмси баш, Захир, Айбулат дигән. Захит, то есть Захит мен Айбулат дигән битендик. Шан ул тордыла. Әйдә ярдәм итәле. Мен ярдәм иттем инде. Миңа контактлы яд. Һин миңа контакт добавить итте. И потом мен добавить иттермен. Һин яд, мен Айбулат мен клубта күрдем, һин миңа ярдәм итерһең дип. Инде нисек ярдәм итәргә тиешне? Ну, ярдәм итәргә тиеш дип. Катты ярдәм түгел инде, просто ну, үзләрдән чыгарга. Ну, Сагит агай әйткән шу әйтеп. Шуннан әйтә битем, әйдә оборудованиеларда халыштым, оборудование. И нифига лайык битем. Хатта рахмат әйтмәш кил. Мен кайтып киттем. Шу контакт добавить иттем. Яздым, эндәшмәй. Шу, ну, уны беренче уга мен. Унһана гол һелтәем. Ну, конфликт дип, уны мен конфликт ухатты юк. Икенчедән, мен клубта йөрөйнем, әдрәк эскәнем. Шан эмси башка теге халык карашам. Эмси баш дип. Теге эмси баш мен халыкта алманы, ошо кул биреп, ошо турып халык карашам, ул халыкта алманы. Һин исерексең дип. В смысле мен исерекмен. Мен исерек бамда кулды бирге ярамай штелтем. Ну, шул шан. Онан ярдарын тыңданымда,
копиялар келип чыгаштан унун ырдарынын копиялары көп этип биринчи ай көп вис почти бүт ырдарлар. Аны ушул не шулайраак эмси баш шоу-бизнеста рэпта башкыртса рэпта ол шоу-бизнеста ну шуну эбет башкыртса рэпта башкырт рэпердары шоу-бизнеске ине алмай эмси баш ине алды шунан иши кимдер Алтынай иши кимдер үчүнчү кишин билмейм ушул шоу-бизнеске ингес эбет ну эмси баш эбет киши эле укатты менин ундай конфликт деген неме жок. Yok mana tege kişilerden kusirhang da barabir ödün nisi geteyim. Aksa işle verhang ul barabir yaxşı yerse bulmayın mı? Hot kopya işle, hot ödün işle barabir tege sahnega sığıp şunday dur zaldar yiyip itek kalizyona yiyebitim sıvaş gerek bolha. Hem şunday kimelge eti o yaxşı tugun mu? Ну биринчиден yaxşı, экинчиден ул дөрүс түгүл. Ошойто айтам мен. Экинчиден ул дөрүс түгүл. Чүнки неме үчүн дегенде кишинин ырдарын ырдайсың. Сен өзүңдү көтөрмөйсүң. Сен кемден урдагансың, шуну көтөрөсүң. Yok barabir plagiattla качественный işler gerek bit. Işler gerek. Tevge vakıtta mesela barit yeren kopya ekeni bilmenek de indi. Hungu yıllarda berip kaldı. Hungu yıllarda bildik. Оригинальный деп иштер үчүн неме оригинал, инде оригинал барын деп көсөрдүң да, и всё. Оригинал. Батылга сыкмаймын сыбаш. Сыга хораны мене 100 000. 100 000? Башта 50 000, потом 100 000. Дунай деген бир дус бар. Шул уну мен өйдөштүлө. Фаткулин. И Дунай алдайм экен мен билмейм. Ол мене сообщение прислать 100 000 дейт. Хуй с ним дейм. Меніңсе әмсева шу несеге тек хуны пара хәдерге вакытта батыл кыдык булмаска тиеш. Несе булайм? Шулай бардыр. Мен башта батыл телейм, хәзер телемейм. Хәзер кем мен телейм? Кем хинге акшамай хуңгы вакытта? Ондай конфликты кеше юк мен. Хоть любойды сагарыгы мен тапай сакмын. Тапай сакмын? Ай. Серде бол халам. Я серде тапамайм. Сер ул охуенный батыл МС. Айткандай сер неушлеп охуенный? Унун рифмалары һәм ул укыган сакта, рэпте укыган сакта ул дөресен укый. Неме бар дөресен укый. Ул бер вакытта алдап әйтмәй, ярдарында. Ул дөресен укый һәм унун рифмалары тройной, двойной рифмалары, flow вис, читка вис, бүтән әмәле һәйбәт. И кем ул тоже, кем ул сер һәйбәт. Дыздың кисә сыгарган микстейп окшаным? Хәтта окшаны. Миңа окшаны кем ул мен совместка һәм сер мен совместка. Мына һин күнгән аттестатыңды яктың бит. Әй. Шуның турында һөйләп бит әле. Нисем булды ошол? Нисем булды хәл һәр һөйдә үтем. Мен 2016 елда речное училище поступайт. Анда бер ел укыдым. Окшаманы киттим. 2017-ле поступайттым училище искусства. Онда окшаны. Но экинчи жылга меңе келмекке алыштылар, потому что менин поведение насар, и мен дәрестерди калдыра тургайм. Неме үчүн дәрестерди калдырдым? Мен чөнки төндөрүн уктамадым, мен альбом яздым, альбомду язып бүттүм, яздырдым. Шул не хан училище искусстводан мен барга тиешим армияга. Армияга мен өзүм бардым военкоматка, вот мен армияга алыгып дем битиндик. Мне повестка бердилер. Армияга уже булгайны повестка. Мен центральный военкоматка бардым. Шунан мен аудык ягынан үтмөнүм. Шон училище искусстводан тотуп барам, документтарды алдым да, аттестат жында поступайт турган. Кетип барам, мен кажу бойлап карахам, бир яшыл здание тур. Карайм битиндик. Ошайтып. Өфө техникуму, орман техникуму деп алган. Ой, нифига себе дейм битиндик. Эде документти калдырып карайм эле, может, просто кызыгышын дейм битиндик. Калдырдым да. Звонителер мен вообще унуттум. Уга поступай экен. Мен ей боюна эйдин яртыгы мен Үфүлө болдум. Эйдин яртыгы мен ауылда Беларамда иштейм.
Шунда звонителер бетіндік. Звонитменлер, мен көріп қалдым, интернеттен список бар ені. Бардым, оқуға бардым да, оқу, мен үстел, кстати, мен үстел бірінші курста оқу тұру, ол білден, әләнсікті енді. Шан, 15 күн оқыным мекен, 15 сентябрға тектім. Мен бір қыды қайман өрей тұрғаным еші. Мен оқу ялқытты, мен бірінші курста оқу кеме яңынан. Шан, шул оқу парала отырайным. Bir elinde tema hüydeyler men qıdıqtığı aş. Han bir qıdıqay men tanışqayım şu qıdıqay bilen meseleler kelip çıktılar. Han mening nıgı tip yangıydı. Şan şunda qulda attestat бар. Attestat yok ин. Men qayttım avulga, әсеге айттым. Men okumayım. Все, men уже muzika менен гана яшай баштайсакмын деп айттым. Ан әсе, ну, ярай ойдан карайын деп. Ну, hevet итү айтты инде, меңе окшону анын фикири. Әсейимдин фикири меңе окшону. Шунан барып документ алдым. Бунда немештенimde, келдимде. Ошо квартира 1 октябрь. Шунан аттестат менде өйтүндүк. Яңгы күнү бөтөнөмө келе шана аттестатты яптым. Onun videonu çabuk daldı. Bilmem, nima bo'ldi ekan, bilmayman, qayerda shunday saqtar bo'la. Dalda butanaman. Aytganda hin ijoding asayingizga qaray. Asay yaxshi qaray, no tege o'rganmasga o'xshaydi. Masalan, ashaki o'tiragay. Ya, ashaki ovqatni baylanmani. Baylandi nega bosh o'rtaga. Men anda o'rganib aytganim. Ay. Ashakega ham asayim yaratib tаңдай менің ерді, яныма деген ерді. Күн хайын қоя. Honga yerdi. Honga ерді. Хан asay деген ерді таңдай asayim. Шуна мәңгілік мұхаббат деген яратқан ері asayimдің ішінде. Шул енді. Мен келдім, Gülnaz Asayeva bilen qachon fit ko'targan? Fit ko'targan bilmayman. Hozir bir nima edi, Gulnaz Asayeva'nın menga ничек ярдаганы окшай. Onun motorduğı okşay. Şundan. Hem ol Instagram silterinde Turafiralı barha. Ol өзінің фанаттарына, фанаткаларына өзінің тілінде өйді, татарша өйді, орысша өйдемей, оның видео адмаларында татарша өзінің тілінде өйді, мен шуны оқшай. И hem мұның ердары оқшай. Демек, Инстаграмда енің Асаева мен фит көтігі деген нәмелер ол ябай пиар хотын? Ябай пиар хот деп бірінсен ұқаттым әйті бұмай. Çünkü болуы мүмкін фит Асаева менен. Не үшін Асаева? Mesela bilmem. Göster bak Oscar'a допустим. Bilmem ya Asayeva. Ne için Asayeva? Nime teatrga ekan. Men просто men Asayevani ko'rganim bor. Menga bir vaqt g'ashib bo'lib o'rganim. Qasam ko'rganim bor. Men o'qigan chaqda училище искусства ол 2-курста o'qigan. Шул сәнгать училищесында көріп йөри торгайным инде. Барып, эргәһенә барып һөйләшергә ойла торгайным. Шул хәзер шуның өчен нык үкенәм. Мөхәббәт темаһын дәвам иткәндә, мәңгелек мөхәббәт йөрәк кемгә багышланган? Кемгә багышланган әле? Һәвет кемгә багышланган әле? Мәңгелек мөхәббәт. Белмәйм. Мәңгелек мөхәббәт. Истемәйм. Мен мәңгелек мөхәббәтте кызыкка багышламаганым бит. Менә осы байтыр эргәрәңне клубтарда. Шу клубны алдым. Нимә өчен мөхәббәт язлым? Чөнки яшьтәр күбрәк мөхәббәтте таңды. Шулайрак. Ул тректа Әсәдуллинга отсылка бар. Нимәне аңлата алышы? Әсәдуллин әйткән сәясәт миңа кияүгә. Шулайрак отсылка бар. Нин сәйтләмәм текст буенча. Lan hararasın edeyim. Bir kayman yürütüyorum. Allah bana yürüdüm.
шан мен шарып хорой турган. Мен кеуге сыгам деп. Ярайт үйтін. Шул шуна асука инде кеу турганда шу. Demek eşek yanıma ince bütüyle börük yerler. Бирок бир хүддер гатап тик торган. Шуны хәзер хүлөтен. Ниме өчен дигәндә минең ярдар яныма әшәке тәмәке дигән ярдар кешкә охшамай. Ну, күбеһенә охшамай. Әмма ләкин олар шул фаразаһын яттап алгандар. Мин китеп утырам, достарым менән олар хингенә әшәке, һин минең тәмәке. Шундай теге шайтып ярдай башлайдар. Ә уларга ундай яр охшамай. Ниме өчен дигәндә чөнки минең хүддер нык иттә калырдык. Нык иттә калырдык. Шуга нык итеп иттә калала. Мегә һәңә ул хүддер. И шуны кеше каваттап тигере. Хингенә әшәккә дип. И хан улар һуңнан уйдыйлар. Билем бул ярда онытып булмай дип. Мен бул яр миңа ялкытты дип. Хан улар әпәт ярдалар хингенә әшәккә дип. Вот шуның өчен мин шайтып уйданым. Kalem yarın islehingdir evet. İsleyim. Neyse uzun değilsinden yazmanım. Ничек? Onda bit nindeydir afterda hina pesaytda. Hey. Нишләп uzun değilsinden түгел. Ол мин Демәк үзеңдә ситтән кешеләр нисек күрә шулайрак язам. Шуңа марак. Мин үземдә теге язусы әйтеп мин белән ничек әйтергә. Каләм тегән ярда бер персонаж бар. Персонаж ул мин. Шул персонажды мин персонажга әйләндереп, үземдә ситтән каратып, үземдә шай яздым инде. Шул. Уның клипы бар бит. Бар. Кем төшерде ул? Акъегет Валитов, Юсалам Акъегет Валитов, Алтынай Валитовтан бер тагын густысы һәм Нияз Зайнуллин. Улар минең авылдан, улар паркуристлар, брейкерлар, яхшы егетләр. Юк. Паркуристлар клип төшерәләр. Килеп төшерәләр улар бөтен мәлештә. Ярлайдар, гитаралар уйнайдар. Безнең авыл юк рулет. Безнең авыл. Әйткәндә Акъегет Валитовтан һуңгы трек охшаймы? 2019. Охшай. Яңа мәктәп. 2019 охшай. Evet, кешегә охшамай уннахмак ярдар. Ну, әйтеп үттем дә инде. Хингенә әшәк кетим. Алар бер нәмәне гатып тик торалар. 2019, я. Ну, шуны хамагыра инде. Мин хайдан лайм ул ярда. Февральдә битнең Соникта оештырга тиешник. Оештырга тиешник. Нимәшләп отменяться итте? Отменяться итте, нимә өчен дигәндә минең рус сайты әдерәк калтырак булган, популярность ухатлым юк инде. Мин әдерләргә тиешенем ярдар. Ярдар ята. Ярдар бар. Уларда яздыртыр кирәк. Яздыртыр алыннан аранжировкалар ясалыр кирәк. И шуан мәкәле баягы цифровой початкаларга халыр кирәк. Яйгәһен гастрольдерга сыгыр койган. Уй бар. Түлкә бәләкәйрәк авылдарга гына. Чөнки зур авылдарга кеше хатын йөрмәй. Мәсәлән, гастрольгә үз кеше сыгыга тагы ике кемдә алар инде. Үз кеше кем сыгыга икән. Кемдә алар инде үзеңә. Ну, Мәсәлән, үз кеше гастрольлер итәгә дибит. Һин төп рольдә һәм ишү ике кемдә алар инде. Әлбәттә башкорт репертуарынан. Башкорт трипты күтәрергә кирәк, башкорт трипты сәхнәгә сыгарга кирәк, башкорт трип сәхнәлә юк. Сыгары мин алыр инем кем булман серде. Юса. Ну, уларның ничек ярдаганы миңа охшай. Эйбинең может алыр инем. Эйби вот хәвет ярдай ул битка хәвет ук. Ишү кемдә аларга була. Кемдер теге дискотечный ярдай шундай прямая бочкалы булган кешеләр. Ну ундай кешеләр башкорт әле юк, башкорт сарыпта әле юк әле. Ну бар кем Нурбас әдерәк. Ишегемдә. Мин ишегемдә. Ну кем ул яңа стилеме охшай ул яңа мәктәптәр стиленә ини бара. Күсе барам. Күсе бара.
Хуңгы батылда мына 26 январь кем нык окшоманы? Кем окшаман Хуба окшаман. Демин окшаман. Демин Ахман вот. Немесін окшамай. Әйту өтем. Если хет батылға келәге дикән өт. Батылда телефон тотып бошайтып торуга ярамай. Чөнки ул уже батыл түгел, ул стендапердар шайтып тора. Даже стендапердар алайтып тормай. Даже мен алайтып тормай. Даже һин алайтып тормай. Уга алайтып торга ярамай телефон менен. Ул телефон икенче ул судьяга сакырһаң, кемдер телефонга карай, мен табышты икенчеге берем, койтуның пальчтары хәлет бу. Демәк, быелгы мезгилдә. Обязательно катнашам. Миңа катнашам дип әйтәм дә миңа не достойный соперник кирәк. Беренчедән, достойный соперник кирәк. Минем бер тигет. Минен теге ошылай да булмаган, минен ошылай да булмаган. Бер тигет. Ошай буган. Булай булмаган. Кем иттерә кирәкмәй. Нурибасты сакырырмын батыл. Үдеңгә каршы. Нурибасты сакырмасын. Ниме өчен дигәндә, Нурибасты миңа стиле охшай, ул үденең стилендә батлиса әйтә. Мин ундай стилдә батлиса әйтмәйм. Миңа шуга уның менән батыл кызык булмас дип уйлыйм. Нурибас әйтер теге үденең стилендә анда көлүп, үденең стилен беләгез итендә кызык кына стиль, мин охшай нимәле по фактам разъебывать итәм. Ул батыл килеп сыкмаясак. Икенчеләргә охшаясак, Нурибастың шуткалары, минең яктан охшаясактар, минең по фактам, ул ондай батыл булмай. Если батыл булса, по фактам була икеһеле. Если по фактам булмаса, икеһеле шуткалар менән була. Шулай. Батыл турында хуңгы һорау, сердән башка кем охшаны? Сердән башка кем охшаны әле анда? Кемдер катнашты әле анда? Сназа, Хуба, хөрмәт һәм Юлсан. Миңа охшаны кемдер? Эйби әтер охшаны. Эйбинең мин уны Эйби башта бергәне. Юлсан дип. Ул двойной рифма, wordplay. Мин ушул неге токталдым да нык итеп. Юлсан дип. Юлсан гафуит. Ненең панч, минең панч түгел, Эйбинең панч. Шул панч охшаны и уның ниме әйтәләр әле, флиптары охшаны һәм фристайл, әдрәк фристайл итте шуны охшаны. Сназа охшаны. Миңа егеттер охшаны, которые немәке по фактам. Мына теге оятсыз тема менән булган егеттер охшаманы. Демәк, Хуба һиңа охшаманы. Хуба миңа вообще охшаманы. Мин тавышты бергә тегешенем хөрмәткә. Хөрмәттең башы миңа беренче раунда нык охшаны. Ул по фактам укыны. Һин беләңме, минең күпме гонорар дип. Ул дөрес әйтә. Ул выступает түрде кайдарда, түрде сыгыштарда, клубтарда, анда АКФ юк, Агниуф шуны хамактарда. Ул дөресен һөйдәне шам. Миңа дамдуа булды шуның өчен. Тавышты Хубага бергә тура келди. Мин хөрмәткә бергә киләйне нык итеп беренче раундты укыгыз. Беренче раундты укыгыз, хөрмәт һәм Хуба беренче раундты укыгыз. Укыгандан һәм мин хөрмәт еңә икән дип уйлыйм. Мин хөрмәткә уже тавышты бергә әдернем. Азагында шундай нәмә килеп чыкты, мин Хубага бирдем тавышты. Ритаймга һине сакырып йөрдә күпме буласак? Ритаймга сакырып йөрдә то белмәйм, ритаймга. Мин сыгырмын микән. Чөнки нимә өчен дигәндә ритаймда кешеләр бей белмәй. Минең ярдар бей торган ярдар бит. Кешеләр шул ярдарга бей белмәй. Или беергә аялалар. Хәзер миңа бер нәмә әйтеп китәм. Дискотечный ярдар ядаһың нык итеп. Һин клубтарда выступай итәң ди. Клубтарда һин теге нык теге сәхнәлә тораһың, ярдап үҙеңдә нык дискотечный ярыңды, и һин үҙең ул ярга һин үҙең бейең, атта торган кешеләр беймәй. Шуныһы миңа әҙерәк
тэгээ тамак төбөнө үдвинэ. Нимэшин тэгэндэ мин ол хоромын көп уйландым. Һәм ошондай фикерге келдим. Шул ахта турган яшьтердин ата әсәләре гаиләләре нык итеп теге мейге хәнгәнсе нык итеп тәрбия өйрәтеп үткәндер. Чөнки авылдарда клуб табыһаң, мин үзем шундай ситуациягә эләккәнем бар. Авылдарда клубта кычкырып ултырам. Йоу, әйдә, алга дип шон. Мин теге олылар артка бурылалар да теге әйләнеп карайлар. Ништәң шуна магырак. Мин уйдым, әсәләре, аталары шайтып өйрәтеп үткән клубта теге нык кычкырмаска шайтып теге оялалар. Авыл кешеләре бит күптәре авыл кешеләре йөриләр. Урыс дискотекасына барып караһаң, мин барып караган бар, үзем чыгышы һаган юк. Анда вообще супер. Сесең дә касан бояттың? Сәсте буяттым, касан декабрьдә бояттым. Ничә ан булды? Бесплатно. Краска 59 мы? Үзең хата Аса пятерочка бар. Дусың буяймады? Дус буян. Min kildim, yeah. КВНга ойнарга сакырхалар бармай атакмын. Эшләп. Баргыймый анда. Просто КВН бер нәмә бермәй. Мен КВНга сыктым, сәхнәгә алеттандым да. И бер нәмә булмай, уннан бер нәмә үдермәй. Шуның өчен. Юк, мына билдәле КВНсылар популяр булып киттеләр, әйтәйек шул Зайнетдин. Улар һәмәхин булалармы дип уйламыйм. Я, ул КВН Зайнетдин КВН аркасында килеп чыкманы, РНТла КВН аркасында килеп чыкманы. Улар үзләренең тырышлыгы буенча, улар КВНда йөренеләр, улар КВНдан тыш музыка менән шөгырьләнеп, музыка менән генә тырышып йөренеләр. Шуга улар килеп чыкты. КВН уларга бер нәмә дә бирмәне. Уларга бер нәмә дә бирмәне. Тәмәкене нисә ялдарда? 1 ел. Ташларга уйым юкмы? Бар. Китә ягына хукмайм. Уга инде. Оңгарла хукмай. Көннә бер пашкан тартып үтә. Ак. Әгәр дә МСБаш бэк-вокал итеп концертына сакырһа бараһың? МСБаш бэк-вокал итеп концертына сакырһа, бармас идем. Нимәшләп? Чөнки бэк-вокалист булу ниме артынан үзләрен кабатлау, ул ниме ул? Ул шуның үзләрде кабатлаганчы һин үзең трек яздырасың хотя бы. Үзләрде артынан үзләрде кабатлау ул бер ниме лә түгел. Ул вообще пустой. Башкорт рэпында иң үсте рэпер. Мин беренче, икенчесе хәзер бер ниме һөйдәп китәм. Башкортса рэпта бар рэпердар түгел, бар башкаруучылар бар. Бар рэпердар. Рэпердар дип кемдерде әйтәләр? Рэпердар дип үзен рэпер итеп туган кешеләрдә әйтәләр. Рэпер итеп киенгәндәрдә әйтәләр. Рэпер үзен нисек? Рэпер һәммәктән тартаң. Рэпер һәммәктәгәргә караң, рэпер һәммәк һөйләшәң, рэпер һәммәк үзеңнең тормышыңда һинең образың рэпер. Һин вис башыңдан алып вис образ булырга тиеш. Образ. Һин рэпер булып каланырга тиешсең. Шулай. Бында башкортча рэпта ундайдар бик кирәк. Күбе башкаруучылар гына, алар башкарып кына йырларда яздыралар да и всё. Теге рэптан, теге яздырудан башка үзләренең стильдәре, үзләренең образлары юк. Шуны әйтәм. Но мин ондай кешеләрдән мин бар. Текә генем. Бундай булар әле текә түгел инде. Мына ошо текә. Ошо свитерде күптәре яратты. Акчаны бу свитер. Күпме калды? Күпме түгел. Бу өйдәге ята ине. Бу минең әсемдектән белмәйм. Тагы икәү кем? Үзен рэпер дип һанаган кешеләр кемдер икән? Әйбинең стиле миңа охшый. Әйби киенә белә. Ул һәвәт киенә, рэперский киенә. Balenciaga кроссовкага бара. У Balenciaga ул рэперский. И үзен рэпер итеп күрһәтә.
Мен оны бір уақыт хаталап болдым. Өзің настоящий рэпер етіп, көрсетейін. Хан екіншісі, үшіншісі Нурибас тұру. Нурибас тоже гейне біле. Оның стилі бар, образы, и ол теге рэптан тыш, еще рэперский қалана біле, рэперский шутейді. Шул үс стильный рэпер, мен Эйби Нурибас. Һәм үс ең яқшы рэперді айтып өтем. Башқарусылардан кем ол сер. Үшінші мен. Миңа ең оқшаған ер Хейкел несі келіп сықты? Хейкел деген ер несі келіп сықты? Башқұртса рэп деген түркімді, Башқұртса рэп деген түркім өлі барайыны. Шунан онда Дамир Байдавлятов деген бір егіт алдан Башқұртса рэптің администратор болған. Ол шул батыл ойыштырғайны. Батыл деп, хүддер яздағында хелтейін. Шул мен Хейкелді яздым. Хейкелді алдан бед яздырдық. Шунан Руслан Белый келіп сыққан аралағана бед ерді Радикқа айтып, давай Радик шул ер бар, шуның тегіне хелтел етіп. Ол хелтені бед сығардық. Әйткенде шул ер әдірек стерильный деп үлгірді. Темаға актуальны, Салауат Юлаев. Темаға актуальны. Шунан уақыты менен гіне, уақытында халғас шулай келіп шықты. Башқұртлық турахында ердар олар көбу Башқұртса рэпта. Олар көрінмейрек еді. Ялағайдың ердар әдірек көріне замана томаны. Шунан менің Хейкел деген ер. Хүрмәт партияхын үлір ядым? Хүрмәт партияхын оның досы бар. Айтар Толум Күжін деген. Ол хүддерді яды. Хүрмәтке ядған хүддерді. Бед аны майда ядырғайнық. Хүрмәт кетірге тейшіні армияға. Армия алынан мен фит хотел ядырыға. Ол қайта мен точно білмейінім. Может, рыпқа инмәс, кері қайтмас екен деп ойдағайным. Шуға тедгіне ядыр өлгірдік та май айында. Шул. Сабина Кучаева несі келіштігі? Сабина Кучаева ол хеветкен апай. Отказываться етмей вообще. Ер планында? Ижат планында? Хәдір әйті өтем. Ол еше өттігі нық қопаймай. Шуныхы менге оқшай. Еттігі сообщение ядғанда ол тедгіне өкей. Мен оға айттым. Вот не бар ені деп. Бір ер бар ені. Хәз шуның құшымтағын ердап ебері алмасығын мекен деп. Шунан ол айты. Давай мотивті ердап ебер деп. Мен фига сөйтейін бетіндік. Ұрыш айтып құрай что ли дейін бетіндік. Башқалар айтып құрамай бетіндік. Мына мен Гүлшат Юсуповаға совместка тағдим еткенім. Гүлшат Юсупова не дей, мен ондай совместный проекттарда қатнашмайым деп. Бірінші Авнаэлек совместный проект сықты оның Хүрмәт серменен. Шул Сабинаға мен евердім де, мотивті ерда білмәхем де тұрышып, шунан ол ризалашты, мотив оға оқшаны, шунан барып яздыр алдық. Хәдір бәдің ядалыстарға айт, не үшін халық өтәйір батылына үйірге тейш? Неме үшін үйірге тейш, хәдір айты өйтім. Қарағыт, тыңдағыт, үқтибар мән тыңдағыт. Сенки рэп батыл ол яңы юнәліш. Рэп батыл ол яңы юнәліш, оға мұны қарарға үйірге тейштер. Хәд үйірегі дәйінді концерттарға, хәд әлек олы кешілер бізге ядылар бетіндегі негативны. Олар үйірген бірі шағирдің, бірі ижат кесені. Шуны хамақ. Ядусылар менен конфликттар бар бетіндік. Мен білмеймін, мен ядусылар менен қыдық қынғаным жоқ. Ядусылар менен конфликттар бар, оларды қыдық етіп көдеті баралар бетіндік. Ошыл айтқан, бұл ядусы тегінен пасылай айткен, шу айтып қыдық қыналар бетіндік. Башқұртса рэпта шулай тоже бұларға тейш. Башқұртса батылды көдеті барыға тейштер. Шунан әдірек әудемірек бұлар керек. Теге комментаторларға айтып өтем, комментаторлар хед ұлхатты нық бейденмегет. Чүнки ошы егіттерге
ошо егиттер алын айтам. Ошо егиттер студент егиттер. Студенттар улай деп иштей алмай. Biz Башкортча рэп-баттлды озак нык итеп кеттик, шул хәтлем нык итеп кеттик. Олы кишилер, хатта олы кишилер иштей алманы. Тота келип ошо студент егиттер иштене. Мен Ниязга зур рахмат айтам. Чөнки рэп-баттлды ул Башкортча рэптин үстүн атка эдендирди. Актын үскө эдендирди, то есть шулай. Мен айтып өткім келе, бөрдім генә оештырман, бит бар менин команда, Сәлемнен һәм Нагымян Дәүләтбаевтар. Шулай итеп, етіп келген туганың менә, туган көнең менән. Рахмат. Все, души. Пау. Min kildim, yeah.